Тапшыруыбызны башлыйбыз һәм экраннар алдына Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Римма Абдулхак кызы Мусинаны чакырып алабыз. Чөнки бүген 10 октябрь көнне ул үзенең матур 45 яшьлек юбилеен каршылый. Безнең өчен кадерле, хөрмәтле кызым, апабыз. Без октябрь айында матур көзгә, чәчәкләргә төренеп килгән юбилеең белән кайнар тәбрик итәбез. Син безнең өчен олы терәк, ныклы таянычыбыз, җылы кояшыбыз. Син булганда безнең көннәребез аяз, күңелләребез тыныч, тормышыбыз мул. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, кадерледән кадерле син. Безгә һәр вакыт ярдәмгә килүең өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Син һәрберебез өчен өзелеп торучы, якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз кешебез. Тынгысыз йөрәгеңә барыбызның да шатлык сөенечләре, борчу мәшәкатьләре сыйган. Безгә һәр вакыт йөрәк җылыңны, күңел нурыңны биргән өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Гел шулай ягымлы, мәрхәмәтле, игелекле сердәшчебез булып кал. Син безгә бик кирәк. Юбилеең көнендә сиңа саулык, исәнлек, гаилә җылысы, иман байлыгы. Хөрмәтле киявебез, яраткан җизнәбез Шамил Халилович белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, балаларыңның игелеген күреп, сәламәт булып, бәрәкәтле, мул тормышта озын-озак яшәргә насыйп булсын. Алдагы көннәреңдә дә якыннарыңа олы таяныч, зирәк, акыллы киңәшчебез булып яшәсә идең. Безнең өчен якты кояш бит син, җылы яңгырлысы җәйләрнең. Бүген 45 яшең кадерлебез, котлы булсын гомер бәйрәмең. Гомерең озын, тәнең сихәт булсын, кайгы-хәсрәт күрми яшә син. Балаларың, туганнарың сине бәхетләргә төреп яшәсен. Иң изге теләкләр белән әниең Адилә Ахатовна, сеңелең Зөлфия тормыш иптәше Радик, балалары Азат һәм Амина. Хөрмәтле Римма Абдулхаковна, барча теләкләргә чын күңелдән кушылып, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә бары сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Тагын су буена төштем, таныш сукмаклардан атладым. Ярдан ярга күп мәзләсәм дә, сабый балачакны тапмадым. Сабый балачакны тапмадым. Кеше гомре сулар булып ага, чәчкә булып ата җәйләрен. Йолдыз булып аттыла да сүнә, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Тик кайтмый шул кире әйләнеп. Кичә тагын болыннарга чыктым, чәчкәләрнең җыйдым акларын. Күпме генә эзләп йөрсәм дә, яшьлегемне генә тапмадым. Яшьлегемне генә тапмадым. Кеше гомре сулар булып ага, чәчкә булып ата җәйләрен. Йолдыз булып аттыла да сүнә, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Тик кайтмый шул кире әйләнеп.
күккә бактым, карап калдым кышлар киткәнен. Йөрәгемне үзде сагышлымын, шул чак тойдым гомер үткәнен, шул чак тойдым гомер үткәнен. Кеше гомре сулар булып ага, чәчкә булып ата җәйләрем, йолдыз булып аттыла да сүнә. Тик кайтмый шул кире әйләнеп, йолдыз булып аттыла да сүнә. Тик кайтмый шул кире әйләнеп, тик кайтмый шул кире әйләнеп, тик кайтмый шул кире әйләнеп. Алга таба атлыйбыз. Римма Абдулхаковна Мусина хөрмәтенә чираттагы котлау хаты да булыр. Бу юлы яраткан тормыш иптәше Шамил Халиулла улы. Балалары Диана, Динар, Реналь, кайнатасы Халиулла Тимирбулатович, Урта Терешка, Сызрань һәм Казан шәһәреннән барча туганнары да котлап язганнар. Яраткан тормыш иптәшем, кадерләниебез, хөрмәтле киленем. Матур юбилеең белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Алтын куллы, төпле фикерле, хезмәт сөючән, олы җанлы, киң күңелле якын кешебез син. Әниебез, син безне, 3 балаңны, җил яңгырлардан саклап, төн йокыларыңны йокламыйча, йөрәк җылыңны биреп, әтиебез белән бергә үстердегез, укыттыгыз, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Тынгысыз йөрәгеңә барыбызның да шатлык сөенечләре, борчу мәшәкатьләре сыйган. Бүгенге көндә син кайната әтиең Хамидулла Тимирбулат улына да кызлары кебек якын кешесенә әйләнеп, 24 ел бергә яшәп, тик игелегеңне генә һәм яхшы тәрбияңне генә күрсәтеп яшисең. Әниебез, син өебезнең нуры, тормышыбызның зур өлгесе, һәрберебезнең ныклы терәге син. Ә иң куанычлысы, син һәр вакыт әтиебезгә тугры тормыш иптәше, кайгыртучан килен, балаларың өчен җаныңны да кызганмый торган яраткан кешебез. Син безнең өчен тормыш маягы, ныклы таянычыбыз, җылы кояшыбыз. Туган йортыбызның җылысын саклап, кайгы күрмичә, безне, балаларыңны әтиебезне сөендереп, туганнарыңның шәфкатьлелеген тыеп, озын-озак яшәргә насыйп итсен Ходай. Гел шулай киләчәктә дә, тормышыбызның нигезе, эшебезнең дәрте, хыялларыбызның ышанычы, өебезнең таянычы булып яшә. Котлы булсын, әни, юбилеең, матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге кайтсын син үстергән һәрбер балаңның. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Туганнарга сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Мең рәхмәтләр әйтеп сиңа, юбилеең белән котлыйбыз. Ходай Тәгаләдән иң зур байлык, сәламәтлек сиңа сорыйбыз. Хөрмәтле Римма Абдулхаковна, гаилә әгъзаларыгызның сезне нык яратуларын әлеге котлау сәламеннән дә аңлагансыздыр дип уйлыйбыз. Ләкин юбилеегызны тагы да бизәр өчен алар махсус җыр сайлаганнар, тыңламый калмыйбыз. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең
матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Хөрмәтле Римма Абдулхаковна Мусина, сез әле һаман да экраннар алдында утырасыздыр дип уйлыйбыз. Чөнки сезнең өчен тагын бер котлау хаты язганнар. Бу юлы абыегыз Расим Сабирович, кызлары Суфия, Хамзиннар, Рәйсә Алтынбаева балалары белән, апагыз Наҗия Абдулкадимовна гаиләсе белән, абыегыз Рафик Абдулкадимович, тормыш иптәше Зөлфия балалары белән, Урта Терешка һәм Иске Кулаткадан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Газиз туганыбыз, без сине истәлекле юбилеең белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Бәйрәмең матур көннәр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенге шат, бәхетле елмаюың сине бер кайчан да ташламасын. Тормышыбызда һәр чак шулай саф күңелле сердәшчебез, тугры ярдәмчебез, авыр чакта олы терәгебез булганың, ачык йөзең белән каршы алганың, кирәк чакта булышканың, дөрес киңәшләр биргәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Гаҗәеп сабыр, киң күңелле, кешеләргә мәрхәмәтле, бик тә ярдәмчел булуың барыбыз өчен дә матур үрнәк. Тынгысыз йөрәгеңә барыбызның да шатлык сөенечләре, борчу мәшәкатьләре сыйган. Гел шулай ягымлы, мәрхәмәтле, игелекле сердәшчебез булып кал. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Алдагы көннәреңдә дә тормыш иптәшең Шамил белән саулыкта, муллыкта, балаларыңның игелеген күреп, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, имин тормышта озын гомер кичерүеңне телибез. Һәр туачак көн гаиләгезгә бары шатлыклар гына алып килсен.
Туганлык хисләрен саклап, сөенеп яшәү җиңел. Без якыннар бала чактан, нык туганнар, абый, сеңел. Без бер кое суы эчеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Тормыш юлын бергә кичкән, җан сердәшләр, апа, сеңел. Бүген сиңа кайгыларсыз озын гомер телибез. Шул гомерне бергә яшәрбез дип уйлыйбыз. 45 яшь дип моңайма син. Хикмәт яшьтә түгел, яшәүдә. Таза, тыныч тормыш телибез без. Сиңа алга таба яшәүдә. Хөрмәтле Римма Абдулхаковна, 45 яшьтә хатын-кызны пешкән җиләк-җимеш белән тиңлиләр. Без дә сезгә шушы килеш яшәвегезне телибез һәм махсус сезнең өчен туганнарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Жыйылса, дөнья түгәрәкләнә, теләкләренең иң изгесен бүген